Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. 1961 елның 17 ноябрендә Абдрахмановлар гаиләсендә ир бала дөньяга килә. Әти-әнисе аңа яратып, Илфат дип исем кушалар. Бала кечкенәдән үк сәхнә турында хыяллана. Әүсе буй җиткәч, хыялын тормышка ашыра. Алай гына да түгел, бөтен Татарстанга алтын тавышлы диктор, алып баручы буларак таныла. Бүген Татарстанның атказанган артисты, легендар телевидение алып баручысы Илфат Абдрахмановка 60 яшь тулган булыр иде. Ни аяныч, бер ел элек Илфатның йөрәге тибештән туктады. Илфат Абдрахманов телевидение экранына сәхнәгә дистәләгән алып баручыларны чыгарды. Алар арасында мин дә бар. Безнең һәрберебезнең күңелебездә үз Илфатыбыз яши. Бер тапшыру кысаларына сыйдырып бетерә алмаслык уртаклашыр хәтирәләр дә байтак. Менә ләкин бүгенге тапшыруда без сүзне Илфат Абдрахмановның беренче сәхнәдәш партнеры, курсташы, гомерлек дусты, сердәшчесе, танылган сүз остасы Розалия Закиевага биргә булдык. Ул үзенең Илфатын искә ала. Миңа калса, менә шушы без сезнең белән узган шую һәм безнең менә шунда бүген хәзер искә алуыбыз бер ниндидер шундый символикка ия нәрсә. Беренче елда без бергә эшләй башладык. Без гастрольләрдә булдык. Ярты ел бергә эшләдек без Рима Ибраһимова концертлары белән. Бик җылы каршы алды Рима. Шунда миңа күлмәкләр киендереп, Илфатка ярдәм итеп, иң беренче концертыбыз без шунда ук безнең концертыбызда булды. Без элеккегә дом офицеров, хәрбиләр йорты, хәзер ратуша безнең анда. Безнең беренче концертыбыз нәкъ шунда узды. 4 мартта мин аны онытмыйм инде. Мы, выпускники театрального училища, пришли, еще ничего с тобой не умели. Помнишь, Роза? Абсолютно ничего не умели. Даже не умели стоять на сцене. Вы представляете, что это такое? Прийти в филармонию, ничего не умеешь сделать, не знаешь, как стоять на сцене. И Рима поверила в нас, рискнула и пригласила к себе в бригаду. Рима, огромное тебе спасибо. Илфат язмалары да сакланган. Бик рәхмәт. Сез менә аның видео язмаларын саклагансыз, шулай иттереп диме? Миндә аның хатлары сакланган. Ул кайчандыр миңа килгән иде. Без укытучыларыбызны искә алып Коръән ашып үткәргән идем мин. Шунда мин әйтәм, Илфат, синең хатларың минем берничәсе сакланган. Ул бик гаҗәпләндем моңа. Мин шуңа күрә хәзер менә монда сайлап алдым да бер кыскасын гына укып китәсем килә сезгә. Здравствуй, Розочка. Ильфат пишет: много писать не буду, потому что не знаю, дома ты находишься в данное время или нет. Просто хочу сообщить тебе свой новый адрес. Адресында язганмында военный оркестр деп. Вот так, Розочка, служу я теперь в музыкальном взводе. Работаю в гарнизонном доме культуры художественным руководителем. На этом заканчиваю писать. Жду ответа. Целую, Ильфат. 4 августа 83 год, 83 ел. Аннан соң менә мин үземнең архивымда тагын таптым берничә фото. Ул безне беренче курста безнең мастерыбыз Абдулла Шамуков иде. Сырны халык артисты. Менә мин бик хәтерлим моны. Илфат төшергән. Армиядан кайтты ул филармонияга кабат, ләкин ул лекторияда эшләде, лекторияда. Анда бик матур эшләде ул, һәм бик әле хәтерлим, ул килеп миңа мактанганын.
Мин Сарасаты концертларын алып бардым деп, анда катнаштым деп. Татарча алып барган, русча алып барган, азы мин теге белмим, ләкин ул анда инде шигырьләр, әсәрләр укый булган. Аннан соң яңа елда соң менә шул 84-нең февральләрдәме, мартларындамы конкурс радиода дикторларга бәйге игълан иттеләр. Ул барыдан да. Ләкин узмады ул конкурс. Аңа без бик гаҗәп булдык. Аңа мин бик гаҗәп булдым. Тавыш, сәләт, логикасы, бөтен нәрсәсе бар, ничек узмады. Ләкин бер никадәр вакыттан соң, кыска гына бер вакыттан соң, телевидениедә дикторга. Ул иртән килде ул, менә шулай шушы юллардан, Зеленодольскийдан килде ул, һәр вакыт миңа килә ул башта, керде ул, без шәйләр эчтек, кофелар эчкәнбездер инде. Сары капюшонлы, озын шундый халат алган идем мин. Аның белән әле гастрольдә, менә шу Төркмәнстанда булганда, шушы халатларны киеп каршы алдым да мин аны, шәйләр эчтек тә. Ул шушы сары халатны әйтеп китим, сары халатны күргән сайын, озын шундый бик матур халат иде. Аны күргән сайын бик көлеп куя идем. Да, жаль, я сестре не купил этот халат, дип, ул бик кыймматлы иде ул халат. Апасы, аның туганнары интервью анда ниндидер үзләренең сүзләрен әйтмиләр, алар бик нык авыр кичерәләр. Мин үзем дә ниткәнем чакырган идем, бераз сөйләшеп алырга мин булдым. Кунакта бик әйбәт аның апасы. Мәйтәм, нигә алданрак бераз таныш булмадык микән дип. Ул телевидениегә конкурска анда мин дә дулкынланам инде. Узармы узмыймы дип борчылып, үзе дә борчылды инде ул. Шигарның бөтен укуы да, бөтен тормышы да, бөтен яшәеше дә, менә бөтен барлыгы белән ул диктор булырга тели иде. Аның бөтен хыялы, бөтен дөньясы шушы иде аның. Кухняга, бүлмәдән кухняга менә шул сары халат белән мин җирдәм көтеп бирдем инде ул. Шунда миңа килергә, шулай дип сөйләштек. Ул чагында телефоннар юк. Күп вакыт узгандыр. Ишектә звонок. Ишекне ачып җибәрәм. Илфат. Мин дә сүз әйтә алмыйм инде, уздыммы мин дип. Елмаеп куйды да, ул диктор булды көнне. Аның шатлыгымы аны аңлатып бетерә торган түгел. Более подробный рассказ о визите президента Татарстана в Европу, США и Канаду. Театрда уйнаган ул. Минем өчен миндә аны бердә башыма килмәгән иде, ләкин бала чакта Зеленодольскийда сәнгать мәктәбенә дә йөргән ул. Анда спектакльләрдә катнашкан. Әле без студент чагында театр училищесында укыган вакытта ул анда спектакльләрдә катнашкан. Мин аны белмәдем. Ул аны сөйләмәде. Минем өчен ачыш булды бу. Ул инде 5-6 яшендә, яни синең теге кирләргә торган бавын, әнием синең җибеңне алдым дип элеп куеп, шул кирбауына простыналар ниләр элеп, сәхнә ясап, сәхнә простыналарны ачып, име сәхнәгә чыккан булып, кулында теге микрофон урынына лампочкалар тотып, менә шулай итеп спектакльләр, концертлар куя булган ул туганнарны барсын да утыртып. Барысы да шында әйтмәенчә утырырга тиеш булганнар иде. Диктор бит ул шундый югары осталык белән син Худайдан билгеләнгән булырга тиешсең, име? Тавышың да, кыяфәтең дә, бөтен барлыгың да, интонацияны аны булай искусно гына эшләп булмый. Мин үзем теге профессионал булгач, име? Аны
Ул моннан килә ул. Ул моннан килә ул, бөтен йөрәктән килә ул. Илфатны да әйтәсем килә. Тегерүшә әйткәндә не в обиду башка журналистларыбызга, алып баручыларыбызга бу соңгы магикан иде. Бик талантлы иде, сәләтле иде, тыйнак иде, интеллигент иде. Интеллигент иде, укымышлы иде ул. Шунда ук әйтә иде, басымнарны әйтә иде ул, сүзләрнең басымнарын әйтә иде ул. Кто там тоска дип укыды, дип миңа нитте. Опера тоска. Это не тоска, а тоска. Дип менә шундый бөтен элементларны, бөтен вак-ниләрен барысында һәрбер нине рисунок дибез инде, һәрбер рисунокны белә иде. Тоеллы иде, интуиция. Ул Аллаһ Тәгаләдән бирелә. Исәнмесез, хөрмәтле иптәшләр. Здравствуйте, дорогие друзья. Приглашаем вас на концерт народной артистки Татарской АССР Зухры Сахабеевой. Зухра Сахабеева широко популярна не только в нашей республике, но и за ее пределами. Певица закончила Казанскую государственную консерваторию в классе народной артистки РСФСР профессора Зулихи Хисматуллиной. Еще будучи студенткой, она часто гастролировала по селам и городам республики, и уже тогда зритель полюбил скромную и обаятельную, на редкость с красивым тембром голоса, молодую певицу. В репертуаре Зухры Сахабеевой старинные народные песни, а также произведения современных авторов. Итак, для вас поет народная артистка Татарии Зухра Сахабеева. Һәр вакыт аралашып, кем дәрескә керә, кем имтихан бирә, бер-беребезгә нитеп имтиханда без бергә керә идек, бер-беребезгә булыша идек. Бездә шундый гадәт бар иде. Элек актерлар йортында Мәскәүдән килгән артистларыбыз, менә зур эстрада артистлары, театр артистлары спектакльдән, концерттан соң актерлар йортында төнге сәгать 10-11дә очрашулар оештыралар иде интеллигенциясы өчен. Театр артистлары, филармония артистлары барыбызда менә актерлар йортын тутырып җыела идек төнне. Бу көнне безне шундый мотор итеп татар киемнәре белән киендереп, ике студентны беренче курс Илфатка анда ничә 15-16 яшь, мин бераз олырак. Без сәхнәдә каршы алырга тиеш идек Мәскәү кунагын. Кулыбызда чәчәк булгандыр инде, чәкчәк булгандыр инде, аларны мин хәтерләмим. Без беләсезме кемне каршы алдык? Владимир Высоцкий. Мин теге Татарстан урамында торгач, Илфат һәр көнне мин гастрольдән кайтсам, һәр көнне килә иде ул, һәр көнне килә иде ул. Мин гастрольга китсәм дә, минем бүлмәгә килеп миндә кала иде. Килмә димен, кызларга кымшалама. Мин сагынганмы нәрсәме? Шуннан соң туган көн көтәләр инде, минем туган көнне барысы да җыелалар. Хәзер миңа бер курсташ кызыбыз әйтә. Илфат сказал, Закиева. Кыяр турыйда шәйшерә, кыяр турыйда шәйшерә. Мәйтәм, Илфат 3 көн алдан килеп утыра да минем туган көне, мин кайтам общежитиедә, мин кастролемдә пешерергә. Андый нәрсә дә юк. То кафеда, анда концертларга чыгып китәм мин. Өйдә булмыйм, анда
әлләни, ну, чай, кофе була торган иде. Несет людям радость под горою прохладный родник. Спеши служить людям, мой друг, как наш прекрасный родник. Гитесның 100 еллыгын билгеләп үттеләр без өченче курста укыганда, шуңа күрә без берничәме 8-ме 9-ме яхшы укыган студентларны менә шушы бәйрәмгә алып бардылар Мәскәүгә. Ул мин дә кердем. Анда барырга бит инде рус группасы спектакль белән бардылар. Без аларга инде ярдәм итеп 8-ме 9-ме кеше бардык без студентлар. Анда барырга Илфат миңа аның дипломаты бар иде. Ул әле бик модный әлбәттә инде нәрсә дефицит. Илфат миңа үзенең дипломатын биргән иде. Ул дипломат белән ул кызыл мәйданнарда фотога төшеп, менә шундый бер-беребезгә булышып әйтә идек. Студентларга да әйтәсем килә, бүген шушы экранга чыгучы журналистларыбыз, кашан ишетәсең, менә сөйлиләр түгел, сөйлиләр. Менә шундый һәрбер хәрефкә, һәрбер авазга игътибар итәргә кирәк. Русча алып барасызмы, татарча алып барасызмы? Сезгә бердән-бер бүгенге көндә үрнәк. Бүгінгі тапшырыныбыз Татарстанның атказанган артисты Илфат Абдрахмановның якты истәлегенә багышладык. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.